блогер, полиглот Булат Шаймиев. Булат, сәлем. Assalamu alaikum. Hallo Freunde, es freut mich, hier heute wieder zu sein. Salam, men Almanca bik yaxshi bilar. Shodbiz. Qonaqqa kelgan uchun rahmat. Men birasta tartilinde, unuttum men endi yarta yil yurib qaytdim Almaniyada. Biraz unuttum. Hozir sen fin tatar kibik siylashasың bizning bilan. Endi finlar. Yo'q, men fin tatar değil, men Finlandiyada yashovchi tatar deb aytırga yaratadilar. Tatar deymiz endi biz. Әйе, шыннан да сен инде 2 елга якын Алманияда яшисең. 2 елга түгел, мен ярты ел укып кайттым. Ярты ел укып, һәм тагын 2 ел әйе булачаксың Алманияда. Ничек сиңа бу ил? Ил мотор, мигъмарият искиткеч, әлбәттә кешеләр дә бик яхшы яшиләр, анда яхшы шартларда дип әйтик инде. Укуны ошатам инде. Төп сәбәп нәрсәдәсең? Шит ил күрүме, укумы, яисә дөнья гизүме? Уку төп сәбәп. Һәм шуны да әйтергә кирәк, Булат ул безнең берничә телдә блогын алып баручы милләттәшебез. Ул үзенең блогын татарчада, русчада, инглизчәдә, алманчада, төрекчәдә алып бара, шулаймы? Türkçe biraz gına. Biraz gına. Hallo, ich heiße Bulat und ich komme aus Tatarstan. Ich bin hier in Deutschland. Salam, benim ismim Bulat, men Tatarstandan Tatar malaya. Men Almaniyada. Almaniya, Almancha, Deutschland bulan. Ham bunda hallo deb isanashadilar. Hallo. Һәм син татарларны әле гадәттә бит инде башка милләтләрне татар теленә өйрәтәләр, ә син татарларны башка телләргә өйрәтәсең. Алман теленә мәсәлән. Ике яклы дип уйлыйм минем видеоларда ике яклы да буладыр. Кайчак минем бер видеом бар, алман сүзләрен өйрәткән видеом бар инде. Шулай ук минем Easy Tatar дигән проект бар, анда мин татар сүзләрен өйрәтәм инде. Татар телен бик яхшы белеп тормаган татарларга. Yazılışçıların менә инде Луиза бер 5-6 тел санады. Yazılışчылар арасында бүтән тел вәкилләре дә бармы? Бардыр мөгаен, әмма иң күбе мөгаен шул Татарстаннандыр инде караучылар. Дип уйлыйм, татарча булгач күпчелек видеоларым. Аннары казак кешеләре бик активлашып китте бу арада, чөнки видео чыкты казак егете белән. Без анда казак һәм татар телен чагыштырдык һәм күп кенә казаклар карады. 80 меңнән ашты. Кардәшләр. Кардәшләр, алар кызык икән. Алар бик күп язалар, аларга кызык икән татар. Казак дигән кардәш милләттәш вәкилләре, алар бик актив бу юнәлештә. Бездә менә Кытайда, Шанхай шәһәрендә безне беркем дә аңламый дип урамда кычкырган ик 10 казак егете. Ничек аңламый? Аларында яшьләр бит. Менә Алманияда дип әйтик, татарның кем икәнен беләләрме? Татарстанның нинди республика, кая урнашуын беләләрме? Әзме күпме? Ягъни күпчелек белми, Татарстан дигәч Казакстан дип ишетәләр. Иң теге киң таралган реакция инде ул Казакстан. Димәк, Казакстанны беләләр. Казакстанны күбрәк беләләр булып чыга. Әмма мин таныштым бер ике кеше белән, алар Казанның футбол клубы белән таныш иде. Шуңа күрә Казан дигәч алар аңлап алдылар Рубин белән. Тарихи шәхесләр безгә басым ясаучылар юкмы? Мәсәлән, Лондонда Татарстан дип әйткәч, Чингисхан дип әйтәләр иде. Шулаймы? Вау. Тарихи шәхесләр белән чагыштыручылар юк. Рубин футбол командасы. Юк. Әлегә очрамады миңа, чөнки мин бик күп кеше белән аралашырга туры килмәде миңа. Анда карантин булу сәбәпле инде. Әмма бәлки бардыр андый. Менә бу карантин хәзерге көндә ничегрәк бара? Шикләр ачылдымы, ирек аралашу иреге бармы? Алманияда карантин бик кырыс рәвештә уза инде. Анда кешеләр масканы кимичә чыкмый, анда кафелар ябык иде, гомумән әле хәзер генә ачыла башлады. Анда теге җәмәгать урыннары. Гомумән кеше кагыйдәләрне тота инде. Анда маска кимичә йөрми, халык булган урында дип әйтик инде. Шундыйрак. Синең менә планнар, иҗат белән бәйле планнар, менә киләсе анда ярты елга, бәлки яңа проект башлап җибәрерсең, блогыңда нәрсә күрә алачакбыз менә әзгенә шул хакта да. Мин шул влоглар төшерүне дәвам итәм инде. Без менә монда кайткач, мин дустым Нияз белән без табигатькә чыгып кирдек, аннан видеолар төшереп алдык. Һәм аның белән безнең музыкаль проектыбыз Тараф төркеме. Тараф төркеменең шулай вәкиленә Ниязга күп сәламнар. Җиткерәбез. Әлбәттә, сине җиткермичә булмый. Шул Тараф төркеме безнең музыкаль
тарафтар белән иҗатыбызны дәвам итәбез дип өметләнәм инде. Һәм шулай каналымда Алманиядән татарча видеолар булыр дип уйлыйм. Синең блогер булып китүең әлбәттә ул телләр өйрәнүгә бәйле. Иң беренче чиратта менә телләргә карата хөрмәт, мәхәббәт, теләк каян барлыкка килде? Әтиәнидәнме, мәктәптәнме? Без шуны беләсе килә. Инде мәктәптә укыганда ук әни әйтә теге телләр өйрәнүгә синең сәләтең бар бугай улым, өйрәнеп кара, инглиз телен яхшылап дип инде. Аннары үзем утыра башладым инглиз теле белән. Шуннан киткәндер мөгаен. Башта инглиз телен, аннары алман телен өйрәндем. Шулай университетта хәзер менә өйрәнеп дәвам итәм. Гомумән кызык бит инде ул башка яңа тел, яңаша караш булып чыга дөньяга, шулай бит. Һәм әгәр дә син кеше белән үз телендә сөйләшсәң, ул сиңа башкача караячак, башка мөнәсәбәттә булачак, анда барыбер якын итәчәк, үз кешесе итәчәк. Балалар белән эш иткәндә, менә балаларга тел өйрәткәндә, синең күп очракта әйткән бар. Әгәр дә бала ике телне, мәсәлән, туган телен, рус телен белсә, аңа инде башка телләрне өйрәнү җиңелрәк. Бу шулаймы һәм бу нәрсә белән бәйле? Гомумән ике телдә сөйләшеп үскән балаларга, Билингваль балалар дип билингваль балаларга тагын телләрне үзләштерү җиңелрәк килә, чөнки баш мие күнеккән була моңа. Яхшырак, сәләте яхшырак була инде баш миенең шул телләр үзләштерүгә. Ничек начар сөйләшәм бүген шулай? Ничек бар шулай инде? Ничек бар шулай? Шуңа күрә татар һәм урыс телен өйрәнеп үскән балалар инде башка телләрне җиңелрәк үзләштерә. Менә бу нуктада тенденция бар. Бу нуктада без синең белән сау булашабыз. Сиңа уңышлар теләп калабыз, чөнки бу көннәрдә син кирдән Алманиягә очачаксың. Уңышлар теләп калабыз сиңа. Рәхмәт. Аннары кайткач тагын чакырырбыз. Рәхмәт. Алабыз. Хуш, бай-бай. Bye. Ciao. Cheers. Нәрсә генә дисәк тә, үз телеңне белү горурлык, чит телләр белү ул байлык. Горур һәм бай булыйк.